Самарская область с гордостью подхватывает эстафету народного песенного флешмоба. Спасибо всем регионам, кто поет гимн Победы. Для нас честь принять участие в этой поистине народной акции. Самара uchqushlar һәм ракеталар ватаны, туры һәм күчерелмә мәгънәсендә Россиянең йөрәге. Самара губерниясының географик чикләре дә йөрәк формасында. Самара өлкәсе җыр марафонын Башкортстаннан кабул итеп алды. Өлкәсеннән сугышка ярты миллионнан артык кеше китә һәм шуларның яртысы гына туган җиренә әйләнеп кайта. Тылдагылар исә җиңү өчен станоклар артында һәм басуда көрәш алып бара. Сугыш чорында Идел буе шәһәре СССРның запас башкаласына әйләнә. Здесь делали легендарный Ил-2 и построен бункер Сталина. Именно в Куйбышеве Шостакович дописал и дал премьеру 7-й симфонии. Отсюда на весь мир сообщал новости от Советского информбюро Юрий Левитан. Военный парад 7 ноября 1941 года стал одним из самых ярких мировых событий военного времени. Флешмоб өчен День Победы җыры очраклы сайланмаган. Беренче тапкыр ул 45 ел элек 1975 елның 9 мае алдыннан яңгырый һәм җиңү көне уңаеннан тантаналы чараларның атрибутына әйләнә. Һәркемгә таныш шигырь юллары беркемне дә битараф калдырмый. Самарада җиңү гимнен Петр Милославов исемендәге Дәүләт Идел буе рус халык хоры башкара. Пусть великая песня в исполнении волжан объединит миллионы россиян в знак памяти о погибших и живых героях. Безнең җиңү көне, наш День Победы патриотик акциясы Россия президентының Идел буе федераль округындагы вәкаләтле вәкиле аппараты инициативасы белән башланды. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына багышланган җыр эстафетасы узган шимбәдә Мордовиядә старт алды. Катнашучылар исемлеген якшәмбе Марий-Эл республикасы тулыландырды. Бу атнада халык акциясына Удмурт дәүләт филармониясының академик хор капелласы кушылды. Башкортстан республикасында җыр әлеге акция өчен махсус башкортчага тәрҗемә ителде. Бөтен регионнарда да җыр үз изоляция режимы башланганчы төшерелгән иде. Бүген шикләнү чаралары шартларында яраткан җырыбызны төрле телләрдә башкару аеруча үтемле. Самар эстафетаны Татарстан республикасына тапшыра. 9 майда легендар җыр патриотик халык акциясында катнашкан коллективларның гомуми башкаруында яңгыраячак. Римма Авзалова, Айрат Фазылов, Муслим телевидениесе.